Кешкі 9-ші арты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы, студияда Фәнис Камал Хайырлы кеш, хәзер болашақ темалар турында. Яшайышны үзгәртерлек проектлар. Россия Венчур форумында нинди проектлар тәкъдим ителәр һәм аларны тормышка ашыру өчен ниләр эшләргә кирәк? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Юлда йөргәндә нинди автобусларны сайларга? Без белмибез аларның ничек бу әйбер эшләрне действительно караламы или кәгазьдәгенә отметка ясыйлармы алар. Булар хакында Илдар Сафиуллин. Балык Бистәсе районы Олы Елга авылы мәчетен реставрациялыйлар. Дәүләтебез шушындай мөмкинлек биргәч, без каршы килмәдек инде. Ни өчен мәчетнең бүрәнәләрен Вологда өлкәсенә алып китәчәкләр? Эшләр качан тәмамланачагын Руслан Сындинов белеп кайтты. Кемнеке тәмлерәк, затлырак һәм истә калырлар. Агач башкалар алып, моторы итеп карап куябыз. Татар халык ризыклары конкурсын Люциана Тулинда күзәтте. Проектларның өстенлеген раслар өчен балык һәм әле генә түтәлдән өзелгән кыяр алып килгәннәр Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендә бүген Россиянең Венчур форумы ачылды. Бу иң заманча продукт булдыручылар һәм аны тормышка ашыруда инвесторларның очрашу мәйданы. Дөньяның 9 иленнән 3000 делегат катнаша. Экспозиция белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та танышты. Нинди проектлар тәкъдим итәләр, алар яшәешне ничек үзгәртә ала? Гөлназ Сайфетдинова белеп кайтты. И вот такие овощи, зелень и ягоду можно делать в подвале каждого дома или на крыше. Кешегә якында гына шәһәр үзәгендә подвал яки түбәдә шундый фермалар төзергә тәкъдим итә Новосибирскидан килүчеләр. Кояш нурларын күрмәсә дә яшелчә тәмле һәм сыйфатлы була ди авторлары. Вертикальные фермы, то чем выше потолок, тем больше ярусов можем разместить. Вертикаль фермаларын түбәсе бигрәк булган саен, анда күбрәк ярусларда куела, яшелчәне дә күбрәк үстерәбез дигән сүз. Без проектны башта гади бер гаражда сынады. Тәкъдим ителгән 200 проектның 50-се күргәзмәдә. Уйлап табучы компанияләр инвесторларны нәкъ үзләренең проекты отышлы булуына шандырырга тели. Сәнәгатьтә кулланыла торган буяуны балыклы суга салалар. Сыйыклык зыянлы, әмма балык исән, чөнки буяу наномембрана аша чыгарыла. Бу яңа төр чистарту җайланмасы. Мы можем, значит, рекомендовать. Без бу технологияне сәнәгатьтә кулланырга тәкъдим итәбез, икътисад ягыннан да отышлы. Компанияләр үз бизнесын дөнья инвесторларына тәкъдим итә, белгеч бәясен ала, финалга чыккан 10 кешенең үз проектын тормышка ашыру өчен 20 миллион сумга кадәр акча җәлеп итү мөмкинлеге бар. Бу акселерация программасы аша. Инвестору интересно, с одной стороны, да, технологическая часть. Инвестор яңа технологияның ни дәрәҗәдә кызыклы булуына карый, һәм ул бу проекттан үзенә күпме акча кертә ала. Беренче хакта шунысын уйлый. Инде пленар утырышта венчур базарының киләчәге турында сөйләштеләр. Узган ел Россиядә инвесторлар стартапларга 415 миллиард доллар акча керткән. Үсеш бар, әмма дөньяның венчур инвестицияләр базарында безнең илнең өлеше әлегә сизелми. Основной ресурс Инновациялар үсештә булсын өчен төп ресурс мәгариф, кадрларны читкә җибәрмәс өчен уңайлы яшәү шартлары, кызыклы эш белән тәэмин итү җаен карау мөһим. Россиядә венчур бизнесын төзү шартларын җиңеләйтү кирәклеген дә әйттеләр. Чит илләр белән чагыштырганда бездә бу катлаулырак. Сегодня будет конкурентен тот, кто имеет предприимчивых, активных людей. И, конечно же, нам надо задействовать потенциал наших вузов, научных центров, и, конечно же, у нас большая промышленность, реальный сектор экономики. Яңа проектларны базарга чыгаруны җиңеләйтү турында сөйләшү көн дәвамында бара. Россия һәм Япония инвесторларының хезмәттәшлеген күздә тоткан килешү дә имзаланды. Гөлназ Сайфетдинова, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы. Күргәзмә майданында Рөстәм Миңнеханов Новосибирск өлкәсе губернаторы Андрей Травников белән аралашты. Сөйләшер сүз күп, Сабантуй уздырудан алып туган телне саклауга кадәр бу елның июнендә милли бәйрәм федераль дәрәҗәдә шушы төбәктә дә узачак. Татарстан президенты татар телен, Новосибирскидагы милләттәшләренең гореф-гадәтләрне һәм мәдәниятне саклап калуда теләктәшлек күрсәткәне өчен кунакка рәхмәтен җиткерде. Әгерҗедә гомер итүче 87 яшьлек Фәридә Әхмәтшина фатирдан фатирга күченеп йөрергә мәҗбүр. Икенче группа инвалид, хезмәт ветераны. Бөек Ватан сугышы вакытында намуслы хезмәте өчен бирелгән медаль иясе 18 ел торак шартларын яхшырты алуына өметләнеп яши. Тик шәһәр хакимияте фатир бирүне кичектерә. Аларның бу мәсьәләгә карата үз җавабы. 18 ел җитмәгән чират турында Нәзир Нугманов. Birerler. Kvartiranı bilmeyler.
Фәридә Әхмәтшина кулында шәһәр хакимиятеннән килгән хатлар. Барысының да эштәлеге берди ул. Инвалид буларак закон нигезендә аңа фатир бирелергә тиеш. Чиратка ул 2001 елда ук баскан. Тик 18 ел дәвамында әлеге чират әйтерсең дә кузгалмыйды. Чиратың җитмәй диделәр. Фәридә Әхмәтшина гомере буе поездларда озатучы булып эшли. Әгерҗедә бер бүлмәле фатиры да булган. Тик 90нчы елларда аянычлы сәбәпләр аркасында үз торагын югалта. Малайларына булышам дип, квартирасын аларга биргән. Алар сатканнар. Ул сизмәй дә, белмәй дә калган булса кирәк инде. И алар свой бизнес открыли, видимо. Бизнес ачканнар. А бизнеслары беткән инде. Йортларын хәзер алганнар, уже как бы подаристым инде, аларны сатырга итәрә куйганнар. Әби урамда калган. Тормышында күпне күргән ханым хәзер кеше фатирында торырга мәҗбүр. Әлеге бүлмә өчен ул 5500 сум түләп тора. Өстәвенә ут, газ өчен дә түлисе. Пенсиясе 17000. Сәламәтлеге дә начар. Улы сирәк килә ди күршеләре. Бер үзе торып, менә шундый яшендә уйлап карагыз, бу бит бик кыеннан, или үлеп китүе бар, или что эме, бер үзе бикләнә дә менә шулай җире инде ул мескен. Әгерҗе районы хакимиятендә Фәридә Әхмәтшинаның тарихын беләләр. Фатир алуда үз чиратын көтүдә аның хукукы бозылмавын ассызыклыйлар. Торак шартларын яхшыртканчы, тулай торактан бүлмә дә тәкъдим иткәннәр. Тик Әхмәтшина аны кире какты диләр. Шуннан да безнең Фәридә апа чиратта тора бу көндә, ул списокта тора 2005 елгы хәтле. Список ул безнең список 2гә бүленә, 2005кә хәтле баскан чират бар, 2005 елгадан соң. Вот, 2005кә хәтле баскан чиратта ул икенче булып безнең чиратта тора. Субсидия бирелә безнең федераль бюджеттан, Министерство труда и социальной защиты аркылы. Менә субсидия бирелгән очракта без ул кешегә бирәбез инде. Шул субсидияны күчерәбез, ул потом үзенчә ничектели шулай үзенең торак йортларын яхшырта ала. Бүгенге көндә 2001 елга кадәр чиратка баскан 8 кеше бу субсидияны алган. Тик әлеге акча фатирга мохтаҗ булган төрле категорияле кешеләргә бирелә. Быел ул чиратта торучы сугыш хәрәкәтләре ветераннарына бүленәчәк. Киләсе елда инвалидлар өчен. Әгәр дә бар да җитәкчелек әйткәнчә барса һәм чират алай-булай үзгәреп куймаса, Фәридә ханым фатирны 2нче елга гына алачак дип ышандыралар. Әгерҗе районыннан Нәзир Нигъманов, Эльвира Вахитова, Яңа гасыр каналы. Әлеге хәбәрне безгә WhatsApp аша җиткерделәр. Сезнең дә хәбәрләрегез булса, борчылу мәсьәләләр хакында 898 74 20 0101 телефон номеры буенча мөрәҗәгать итә аласыз. Хәбәрләрегезне язып та, фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәргә мөмкин. Татарстанда авария хәлендәге йортлардан күчерүчеләргә карата канун бузылмый. Бу хакта бүген Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Әле кичәгенә Россия президенты каршындагы кеше хукуклары буенча Совет Республика хакимиятенең закон нигезендә эшләвен раслаган. Алар моңа кадәр тикшерү үткәргән иде. Киләсе атнада авария хәлендәге йортта яшәүчеләр хөкүмәт рәисе Алексей Песошин белән очрашыр дип планлаштырыла. Публично, в общем, было заявлено со стороны представителей. Кеше хукуклары буенча Совет вәкилләре Татарстанда авария хәлендәге йортларда яшәүчеләр белән алып барылган эштә закон бозулар булмаган дип тапты. Һәм бу турыда ачык әйтте. Бу бик мөһим әйбер, закон бозу булмаган. Әлбәттә, аерым кешеләр белән хәл итәсе шәхси мәсьәләләр бар. Бу юнәлештә Рөстәм Нигъмәтуллин җитәкчелегендәге эшче төркем эшли. Балык Бистәсе районының Олы Елга авылында тузган мәчет бинасын яңарта башлыйлар. Бу эшкә Вологда өлкәсеннән илнең иң тәҗрибәле белгечен җәлеп итәләр. 19нчы гасырга караган мәчетне төзекләндерү өчен ул аны сүтеп туган ягына алып китәчәк. Ни өчен Татарстанда мондый адымга баралар соң? Заманча технологияләр турында Руслан Хөснетдинов. Олы Елга авылы мәчетендә эшләр 5нче гыйнвар көне башланып китә. Хәзерге вакытта инде манараны сүтеп бетергәннәр диярлек, калган баганаларны шушакны алачаклар. Месяц поработали здесь, минус 20, по-моему, с ветром еще. Кыш салкын булганлыктан эш тоткарлана, мәчет бик борынгы кайбер урыннары эшләп башлаган. Шуңа да ашыгып эшләргә ярамый ди архитектор Александр Попов. Мәчетне реставрацияләүгә Вологда өлкәсеннән килгән 5 белгеч алына. Барысы да тәҗрибәле, әмма гыйбадәтханәне беренче тапкыр яңарталар. Эш барышын авыл халкы көн саен күзәтеп тора. Мәчетебез безнең 1879 елдан бирле, аны халык тоже хуплады. Безнең регион булган инде, бу безнең авылда 2 мәхәллә булган. Бу мәчетне белән без бик горурланабыз. Бу безнең бит инде тарихи истәлек булып тора. Без бу реставрация эшен булай бик зурдан президентыбыз зурдан башлар дип уйламаган идек. Шушында ремонтларлар дигән идек. Мәчетне тулысынча сүтеп, бүрәнә манараларны зур йөк машинасы белән архитекторның туган ягына алып китәчәкләр. Андаларны яңартып, төзекләндереп, кабат балык бистәсенә кайтаралар. Бу бердән бер отышлы юл ди архитектор Александр Попов, әмма кайберәүләр моңа каршы. Сүт
келмеше генә, неужели шушында куярга булмыйдыр иманы. Восстанавливаем инструменты, которыми она была сделана. Без мәчет нинди кораллар, нинди технологиялар белән башкарылганын башта шуны ачыклыйбыз, аннары шуңа таянып, бинаны торгызачакбыз. Агач сәнгатендә корылманың бер урыннан икенчесенә күчерү тарихта күптән билгеле. Гасырдан артык тарихы булган мәчеттә никахлар үткәрелгән, балаларга исем дә шунда кушканнар. Ашлык саклау урыны булып та хезмәт иткән, ремонт эшләре 20 миллион сумга төшәр дип фаразлыйлар. Бу җирле меценатлар ярдәме белән башкарыла. Төзекләндерүне Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау буенча комитет күзәтә. Объект очень большой. Объектның майданы бик зур, әмма тәҗрибәле белгечләр бик тиз эшлиләр, эшләр вакытында төгәлләнергә тиеш. Татарстанда 120 агач төзелеш сәнгате исәпләнә. Олы елгада яңартылган мәчеттә азан тавышы ел ахырында яңгырага тиеш. Балык бистәсе районыннан Руслан Студинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда яулык бөркәнгән укучыларның исемлеген төзү кемгә кирәк булган? Хәзер мәсьәләне тикшерәләр. Бу хакта Лилия Галимова белдерде. Узган атнада социаль челтәрләрдә полициянең мәктәпләрдә яулыклы укучылар турында белешмә җыю карары таралган иде. Республикада мондый күрсәтмә бирелмәгән. Сегодняшний день информация, которая известна в том числе нам. Безгә нәрсә билгеле? Бу айрым бер полиция хезмәткәренең буйрыгы булган. Белешмәне нәрсә өчен җыярга булганнар, моңа нәрсә сәбәпче? Хәзер Эчке эшләр министрлыгында тикшерәләр. Ә мондый эш алып бару турында айрым карар булмаган. Көннең башка хәбәрләренә күчәбез. Законны да, автовокзалларны да шикләтеп үтәләр. Бүген пассажирларны рөхсәтсез ташучы автобусларны ачыклау максатыннан инспекторлар рейдка чыкты. Узган атнада гына Мәскәү өлкәсендә микроавтобус юл һәлакәтенә очрый, анда 6 кеше үлә. Бүгенге тикшерү күрсәткәнчә, заказ буенча йөрүче автобус дип рейстагысына билет саталар икән. Иминлек таләпләре ни дәрәҗәдә үтәлмәгәнен Илдар Софиуллин күреп кайтты. Кулларында зур сумкалар үзләре ашыга алар ешкырылыга кайтучы автобуска бара. Тукталыш юл читендәге баганы янында. Автобуска камерлар белән килеп кергәч, барсы да хафага төште. Снимите, пожалуйста, автобус. Почему? Потому что я сломался, у меня пассажир сейчас будет выходить. Автобусның нәкъ менә инспектор килгәч ватылуы сәер әлбәттә. Тикшерүче фикеренчә, заказ буенча йөрүче дип аталган транспорт чарасы чынлыкта рейсныкы. Шуңа юлга чыкканда игътибарлы булу шарт. Вот оформлен путевой лист на перевозку пассажиров. Под видом заказных осуществляет регулярные перевозки. Заказ белән йөргән чиракта автобус айрым төркемне бер урыннан икенче җиргә алып бара. Монда мисал өчен туристларны әйтергә мөмкин. Бу автобуска билетлар айрым сатылган. Мы приезжие гости, мы не знали, вот попалось по интернету и все. Почему не на вокзале запас? Да, потому что у вас написано рейсовый автобус, вот, например, на сегодня нет. Тимер юл вокзал янында да шундый ук очрак күзәтелә. Билет покупали? Да. Она никуда не едет. А откуда покупали? А я заранее заказываю. Билет через интернет? Да. Почему не через автовокзал? Так удобнее. Фәһим әфәнде Чаллыга китәргә тора, автовокзалдан билет аласы калган дип үкенә. Аңа 1 сәгатьтән артык юл читендә транспорт көтеп торырга туры килде. Автовокзалга бардым, автовокзалдан мине алып килде шушында бер әрмән. Моннан автобус була дип, ул мине алып килде, мин сине утыртып җибәрәм хәзер дип. Рөхсәтсез йөрүче автобусларда куркынычсызлык таләпләре ни дәрәҗәдә үтәлә? Пассажирлар иминлеге өчен кем җаваплы? Сораулар шактый. Әле 4 апрельдә генә Мәскәү өлкәсендә шундый автобус юл һәлакәтенә юлга. Анда 6 кешенең гомере өзелгән. Нелегальный перевозчикларны без белмибез, аларның ничек бу әйбер эшләрне действительно караламы или кәгазьдәгенә отметка ясыйлармы алар, то что үттеләр дип инде менә бу ниләрне техосмотрларны и водительны караганнар сәламәтлеген. Бүгенге тикшерүләр нәтиҗәсендә 2 административ эш ачылды. Хәзер республикада пассажирлар ташу белән шөгыльләнүче рәсми рәвештә теркәлгән 42 оешма бар. Алар 149 маршрут буенча хезмәт күрсәтә. Законлы эшләү өчен конкурста җиңеп, килешү төзергә кирәк. Илдар Софиуллин, Шат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Үз мәшгульләрне теркәүнең беренче нәтиҗәләре дә билгеле булды. Ел ахырына аларның санын ничек итеп 60 меңгә җиткермәкчеләре. Бу чынга ашырлык әйберме? Татарстан башка төбәкләрдән алдамы, калышамы? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Көннәре җылындымы, юлга мотоциклчылар чыга. Инспекторлар тагын бер кат кисәтә. Мотоциклга утырганчы шлем ки, юл кагыйдәләрен һичшиксез үтәргә кирәк, чөнки транспортның бу төрендә башка иминлек чаралары да юк бит. Кагыйдәләрне үтәмәүче мотоцикл йөртүчеләр узган ел Татарстанда 100гә якын хәрәкәт сәбәпчесе булган. Аларда 13 кеше үлә, 90ннан артыгы имгәнә яисә гомерлеккә инвалид булып калган. Фаҗига килеп чыкмасын өчен мотоциклда йөргәндә инспекторлар махсус экипировка кияргә киңәш итә. Әйтик, мотошлем хәрәкәтләрдә үлем китем очракларын 1,5 тапкырга киметә диләр.
Күкрәк баласын тоткан килеш руль артына утырган, интернетка урнаштырылган шундый видео язма күпләрдә ризасызлык уятты. Бу хәл Чаллы шәһәрендә була. Ханымга 28 яшь, юл кагыйдәләрен бузган өчен ул соңгы 3 елда 20 тапкыр җаваплылыкка тартылган. Хәзер әлеге роликны прокуратура хезмәткәрләре тикшерә. Алдына бала утырткан хатынны машина йөртү кадрларын хәзер прокуратура өйрәнә башлады. Ул видео Чаллы прокуратурасына җибәрелде. Юл кагыйдәләрен үтәү мәсьәләләрен ЮХИДИ идарәсе карарга тиеш. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Күзгә катлаулы операция ясала һәм онлайн режимда трансляцияләнә. Современное оснащение технологическое, вот, например, вот в Казани, оно соответствует всем мировым стандартам. Күз авыруларының күпчелеге нидән барлыкка килә? Шулпан Касымова материалында. Кемнеке тәмлерәк, затлырак һәм истә калырлар. Агач башкалар алып, Татар халык ризыклары конкурсын Люциана Тулин да күзәтте. Татарстан Алтай белән эшлекле мөнәсәбәтләрне тагын да ныгытачак. Бүген Казан Кремлендә Татнефть җәмгыяте белән край губернаторы хезмәттәшлек турында килешү имзалады. Аннан соң президент Рөстәм Миңнеханов Алтай крае губернаторы Виктор Таменконы кабул итте. Очрашуда ике арадагы хезмәттәшлекне үстерү турында сөйләштеләр. Бүген товар әйләнеше 2 миллиард ярым сум тәшкил итә. Бездә Алтай уны ярмалары популяр. Алтайлылар Татарстанның көнкүреш химиясе товарлары шиналарын үз итә. Киләчәктә мәдәни гуманитар нефть химиясе өлкәсендә хезмәттәшлекне ныгытырга планлаштыралар. Новые направления, как IT, как цифровая технология, как электронные средства, там, электронные школы, мы могли бы друг друга дополнить вот и этими направлениями. Обязательно будем работу организовывать так, чтобы быть взаимно. Монда Татарстанда безгә үрнәк булырлык проектлар күп. Аларны өйрәнеп кулланырга зур теләгебез бар. Иртәгә Иннополис, Алабуга махсус икътисади зона Чаллыга барачакбыз. Бу эшне ике якка да уңайлы һәм файдалы булырлык итеп оештырган ниятлибез. Татар энциклопедияләре чыга, тик таратылмый. Алар складта тузан җыеп ятарга мәҗбүр. Димәк, дәүләт акчасы да бушка сарыф ителә дигән сүз. Бу хакта Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты утырышында сөйләштеләр. Шунда ки, бюджет акчасына чыгарылган китапларны институтлар сата алмый. Моңа аларның хокукы юк. Депутатлар энциклопедияләрне китапханәләргә бирергә тәкъдим итте. Менә безнең шундый кыенлык бар. Китапларның тиражы кичкенә бер яктан караганда, ләкин булганнарын кая куярга белмисең. Аның кайбер юлларын без инде әлбәттә файдаланабыз. Ул мәсәлән төрле утырышлар, конференциялар вакытында без бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә кайвакыт шундый китапларны таратуны оештырабыз. Журналист һөнәрен сайлаган студентларның хәзер үз берлеге булачак. Ул хактагы килешүгә бүген алга Бөтен Россия студентларының үзидарә форумында кул куелды. Белем бирү майданчыгы Идел яшьләр үзәгендә 8 апрельдән эшләп, бүген нәтиҗәләр чыгарды. Бөтен илдән җыелган 185 катнашучы нинди тәҗрибәләр белән уртаклашты. Гел алга баручы яшьләр белән Айгөл Бәдретдинова аралашты. То, что для нас вызов, может быть в зоне влияния. Соңгы тренинг һәм мастер-класслар смены тәмамлана, бай тәҗрибә тупланган. Әлмәтнең нефть университетында студентларның фәнни эшчәнлеге белән идарә итүче Илдар Гали Әкбәров өчен форум проблемаларны уртага салып сөйләшү һәм аларны хәл итү юлларын эзләү мәйданы. Файдалы монда без белдек бөтен медиалар турында, спорт турында, фәннәр турында белдек, ничек студентлар белән әйбәтрәк эшләргә, ничек алар белән шул форумнар эшләргә. Кырым федераль университетының студентлар совет рәисе Никита Денисенко исә туган ягына Татарстан яшьләре үрнәген алып кайта. Мы еще молодой вуз. Без әле яшь университет. Безгә Казан вузларында идарә итүче студентлар белән аралашу җитми. Хәзер бөтен контактлар да бар. Бергә эшләячәкбез. Спорт клублары, медиа берләшмәләр, төрле комитетлар белән идарә итү, оештыру сәләтен ачу. Бүген бу аеруча мөһим ди яшьләр эшләре министры. Не все хотят объединяться. Хәзер элекеге кебек түгел. Барысының да берләшәсе килми. Төрле субкультуралар, төрле аудиториялар бар. Безгә яшьләрне ишетү кирәк. Алар ни белән яши? Диалог мөһим. Форумның кульминацион ноктасы Россиянең 32 югары уку йортыннан килгән идарәче студентлар белән масса күләм мәгълүмат чаралары берлеген булдыру. Проголосовать за создание положения об ассоциации студенческих СМИ Республики Татарстан. Кто за? Форумның кульминацион ноктасы Россиянең 32 югары уку йортыннан килгән идарәче студентлар белән масса күләм мәгълүмат чаралары берлеген булдыру. Әлеге тарихи вакыйга студентлар журналистикасы тармагында яңа алымнар һәм заманча эш ысуллары табарга ярдәм итәчәк. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.
Әйдә ТНВ конкурсының беренче турына иҗади эшләр кабул итү дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, җиңүчеләр КФУның журналистика югары мәктәбендә ТНВ хисабына укый алачак. Оннан соң безнең каналда эшләү мөмкинлеге дә булдырыла. Моның өчен 19 апрельгә кадәр экраннарда күрсәтелгән электрон адреска "Минем иң яхшы дустым" темасына эссе язып җибәрергә кирәк. Мәҗбүри шарт катнашучының рус теле һәм әдәбияты буенча бердәм дәүләт имтиханнарын бирүе. Тулырак мәгълүматны безнең телеканал сайтында таба аласыз. Пародияләр һәм башка төрі юмор белән танылган Донер Сабиров башкорт милли биюен мыскыллаганы өчен башкорт курултайыннан гафу үтенгән. Бу хакта Лилия Галимова белдерде. Курултай моны башкорт халкының күңеленә төкерү дип атаган иде. Сабировның чыгышларына цензура ясауны, Башкортстанда концертларын 2019 елның ахырына кадәр тыюны таләп иткән иде. Бүгеннән Уфада Донер Сабиров концерты булмаячак. Без барлык халыкларның үзара хөрмәт итү принципларына таянабыз. Бигрәк тә башкорт халкы кебек безгә якын халык белән. Һәм инде һичшиксез халыкларның гырыф-гадәтләренә кагылышлы мәсьәләләрдә бик нечкә уйлап эш итү генә мөмкин дип саныйбыз, чөнки һәр мәзәк башка халык тарафыннан кискен кабул ителә ала. Күзгә операция ясаучы микрохирурглар өчен Россиядәге меңләгән табиб онлайн режимда күзәтә. Республика офтальмология хастаханәсендә бүген күзгә иң катлаулы операцияләрнең берсен башкардылар. Бу нигездә диабеттан интегүчеләрдә күзәтелә дип белгечләр. Хирурглар бу операцияны технология ягынан бик катлаулы ди. Һәрбер кешенең организмы төрлечә. Операцияны ничек кичерә, нинди авырлыклар килеп чыга, билгесез. Бүген 50 яшьлек иратка операция ясала. Заманча җиһазлар кулланылганда, аның күзе иртәгә үк күрә башлый диләр. Наша казанская офтальмология. Казанда офтальмология өлкәсендә бик күп катлаулы операциялар ясала. Башка төбәкләрдән дә киләләр. Биредә Европа илләре кулланыла торган барлык технологиялар бар. Операциялар уңышлы үтә. Хәзер яшь белгечләрне дә күпләп әзерлибез. Количество пациентов с диабетом. Шикәр диабеты белән авыручылар саны елдан-ел арта. Шуңа кешеләр сәламәтлегенә битараф булмасыннар иде. Табиб киңәшләрен тыңласыннар дигән теләктә калабыз. Югыйсә бөтенләй сукыр калу куркынычы зур. Бүген 8 операция ясала. Татарстан һәм Россия төбәкләреннән килгән табиблар үз алымнарын тәкъдим итә. Бу үзара тәҗрибә уртаклашу һәм кайбер мәсьәләләрне уртага салып фикер алышу мөмкинлеге бирә диялар. Бу елгы конференция Казан офтальмология мәктәбенә нигез салган Емелин Адамюк исеме белән дә бәйле. Туына 180 ел. Аның хөрмәтенә музей ачылды. Әлеге чарага профессорның Австриядә яшәүче ныгшыклары да кайткан. Гаиләләрендә сакланып калган кайбер истәлекләр белән бүлешәләр. Аның бөек шәхес булуы турында әби безгә бик күп сөйли иде. Россиядә аны хәтерлиләр. Горурлыгыбыз чиксез. Кулыбыздан килгәнчә без дә ярдәм итәрбез. Роланд һәм Барбара Клосс гаиләсендә профессорның тормышына кагылышлы бик күп документлар сакланып калган. Әлеге тарихи чыганакларга караганда Емелин Адамюкның фамилиясе Дибинский булганлыгы ачыклана. Алар тулысынча өйрәнелеп, энциклопедияларга төзәтмәләр кертеләчәк дип ышандыра җитәкчелек. Музейда профессор дәвалау практикасында кулланган җиһазлар урын алган. Гонеоскоплар, динамометрлар һәм офтальмоскоплар. Чулпан Касыймова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Кемнеке тәмлерәк, затлырак һәм файдалырак. Бүген Казанда татар милли ризыкларын әзерләү осталыгында көч сынаштылар. Конкурс данлыклы пешекче һәм халык рецептларын туплаган татар зыялысы Юнус Әхмәтҗанов исемен йөртә. Казанның күргәзмәләр үзәгендә узган иң тәмле көрәш барышын безнең иҗат төркеме дә күзәтте. Кызларны сыйлыйм әле бүген Аллаһ ризык. Үзенең аш суга осталыгын социаль челтәрләрдә күрсәтмәкче калды микән? Гүбәдия чәкчәк ясау серләре белән олысы кешесе хатын-кызлар ирләр бүлешә. Дамир Хәзрәт Марваров Гүбәдия өчен камыр әзерләй. Бүгенге конкурста да гүзәл затларга караганда ирләр күбрәк иде. Тоба, кастрюль, пычак, уклау колларында уйнап кына тора. Илнар Гыймаев тәҗрибәле шеф-повар колҗа әзерләп җиңү яуламакчы. Колҗаны без инде сыйыр итен әйбәтләп матур йомшак җирен алдык. Шуңа суктык. Әзгенә сарымсак салдык. Төрдек матур итеп башта кыздырып алдык. Жюри стәленең түрендә шулай ук бәрән кабыргасы. Рецептын Юнус Әхмәтҗанов китабында табып була. Нәтиҗәсе күз алдында. Идеальный баланс соли и сахара. Тузы борышы барысы ничек кирәк шулай, ите авызда эрей. Ирләр ит ризыклары белән мавыккан арада, кызлар баллы тәмтемнәргә хуҗа. Хуш исе бөтен мәйданга таралган. Чәкчәк конкурсның төп бизәге. Әлегә студент булуларына карамастан аны әзерләү сырын бик яхшы үзләштергәннәр. Камырын катырмаска, йомшак итеп кенә басырга кирәк.
Оның күп салмасқа, чөнки шәкшәк катып китә, һәм тәмле булмый аннары. Тәмле көрәш мәйданында жюрида Венера Ганиева да бар, бу очраклы түгел. Җырчы үзенең кулинар осталыгы белән дан тота. Пәрәмәч һәм токмачлы ашлары чит ил кунакларының телләрен йоттырган. Америкадан килгән кунаклар менә туялмыйча ашыйлар токмашасын. Бездә мондай аш пешергән юк ди. Татар халык ашларына игътибар артуына социаль челтәрләрдә дә әлеге конкурс барышында да инанасың. Киштәләрдә милли рух белән сугарылган чын сәнгать әсәрләре. Минем кулда хатын-кызлар һәм ир-ат түбәтәе. Аларның нәрсәдән эшләнгәнен хәтта күз алдына китерү кыен. Ләкин безгә сырын ачтылар. Икесе дә шоколадны эртеп ясалган. Теленне йотарлык диләр. Әмма мондый чын сәнгать әсәрен сындырып ашарга кул бармый. Бу түбәтәйдән конкурс ахырында үз итәргә мөмкин. Ул әле тагын 2 көн дәвам итәчәк. Лөтенант Тулин Алмаззиядинов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа Гасыр каналында гына калыгыз. Квартиры от 1 миллиона 700 тысяч рублей. Сувар Холдинг. Созидая во благо. Официальный дилер Татсун Марка объявляет недели роскошных предложений. До 15 апреля весенние скидки. Лови момент. Подробности по телефону 4 5 3 7. Напоминаем, в аптеках Фармленд выгодная акция. Скидки 20, 30, 50%. Аптеки Фармленд. Лови момент. Покупай прямо сейчас. В автоцентре Марка весеннее обострение. Автомобили Nissan отдаем без наценки. Заберите свой Nissan без переплат на Чуйкова 54Б. Звоните 4 5 3 единицы. Казанский государственный медицинский университет приглашает на День открытых дверей 14 апреля в 10 часов. Бутлерова, 49. Аллен Клиник. Лечение геморроя и трещин без операции. Игътибар, бу мөһим. Цифрга күчкәннән соң ТНВны ничек карарга? Бу турыда тулырак мәгълүмат tnv.ru сайтында. ТНВны яңаша карагыз. Без сезнең өчен эшлибез. Мин жюрины үз иҗатым белән шаккатырдым һәм ТНВ грантын оттым. Хәзер монда, КФУда, татар журналистикасында укыйм. Мин дә. Конкурс быел да була. Әйдә ТНВга. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күпе телисезме? Данил Мастер моны чынга ашырыр. Данил сызык Мастер.рф. Телефон 2 167 166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көн якын чыгышта. Бөгелмә Баулы, Знахайда кояшлы, 16 градус җылы. Төн якын чыгышта Түбән Кама, Таныш, Алабугада шулай ук кояшлы, температура 20 градус. Төн якта Минзәле, Гришемеделевскида аяз һәм явым-төшемсез. 20 градуска кадәр җылы булачак. Төн якын батышта Орша, Кукмара, Балтачта болытлы явым-төшемнәр булмый. Температура 12 градус. Болгар, Бой, Чүпрәледә сүрән көн көтелә, шулай ук явым-төшемсез, 18 градус җылы. Үзәктә Чиста, Нурлат, Аксубайда кояшлы көн булачак. 19 градуска кадәр җылы көтелә. Алда көннәрдә температуралар бераз гына түбәнәя, шулай ук яңгыр булу ихтимал. Нәтиҗәле дәвалау, сәламәтләндерү процедуралары, хатын-кыз һәм ир-ат авыруларын дәвалау буенча уникаль программалар белән профсоюз әгъзалары өчен махсус ташламалар Бәкер шифаханәсендә. Бәкер туган җир курорты. Рәхәтләнеп дәваланыгыз. Удивительно комфортный, уютный, целебный, очень вкусный. Санаторий для всей семьи. Бакирова. Наш санаторий. Башкалабыз Казанда булытлы, явым-төшемнәр булмый. 11 градустан 13 градуска кадәр җыла. Төн яктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымалыгы 71%. Иртән бераз магнит бураны булу ихтимал. Сәламәтлегегезгә игътибарлы булыгыз. Әлегә менә шулар сезне хаватырышы белән Альбина Шыгабова таныштырды. Кәйфләрегез күтәренке булсын, сау булыгыз.